максатыбыз дуслык. Менимче, бүтүн жерде дуслык булырга тиеш. Дуслык жеңерге тиеш, әлбәттә, әмәлекин Türkiye'nin командасы хәзер дөньяда Birinci, ikinci, üçüncü orunda buла инде. Ул марка булган инде бер команда. Әлбәттә безнең Татарстандагы федерацияны без яратабыз, алар белән бер дуслык элемтәләрне оештырырга телибез. Шуның өчен без монда, мин үзем Казан кызы, Казанда туып үстем. Казанда 13 яшьтә карате белән шөгыльләнә башладым. Мондагы бүтән дусларымны, Казан халкымны, мин татар булуыма бик шатланам, горурланам. Шуның өчен әйтәм, әлбәттә Төркия халкы Татарстанны күрергә тиеш. Татарстанда да көчле спортсменнар бар икән белергә тиешләр. Әлбәттә безнең ике ил дуслашып, бүтән элемтәләрне көчләтергә тиешләр. Шуның өчен ничектер менә шундый бер адымнар ясарга тырышабыз инде. Хезмәттәшлек буенча. Менимчә, һәр кешедән тора. Башка кешедән көтәргә кирәк түгел. Бүтән нәрсә безнең кулыбызда.